Ильич, qadrli tamaşaçılar, sizning qarşınızda topşuruv әллә нәрсә ди шунда һәм сезнең белән Алина Малахова. Киттек безнең студияга. Бүгенге безнең төп тема туй алан эчендә. Әйдәгез кыскача гына репортажны карап китик. Bu toyda uyuşturucu için. Күргәнегезчә, безнең аланда ике егет өйләнеште. Һәм шул вакыйганы сөйләп китер өчен без безнең студияга свидетельләрне чакырабыз. Бу туй турында нәрсә әйтә аласыз? Бу туй шундый зур бәйрәм иде. Менә чыннан да мин свидетель булуына шундый шат. Һәм мин Артурны инде 15 ел белән таныш Артур белән. Мин аны шундый бәхетле килеш бер кашан да күргәнем юк инде. Әйдәманнар бу туй турында нәрсә әйттеләр? Айдаманнар бердә каршы булмадылар. Так, Аделина Туташ, безгә икенче мәгълүмат килде. Әйдәгез экраннарга карыйк. Исәнмесез, Гаяз абый, сез шул аландагы туй турында нәрсә уйлыйсыз? Не той. Артур белән Камил өйләнеште, күптән түгел генә. Не той, конечно, каршы. Егет белән егет арасында бу шутыка, кем уйлап тапты, кемнең фикере бу, что за фигня? Әле генә без карап киттек җитәкче белән интервью. Әйдәгез йолдызлардан сорыйк. Нәрсә алар уйлар бу хәл турында? Исәмсез, мин видеоблогер. Минемчә, бу хәл бөтен дөньяны аякка бастырды. Мин беренче тапкыр күрәм ничек малай белән малай өйләнешкәнен. Туктале, син үзеңнең аланың турында. Менә безнең шундый гаилә, тату. Минем ике малаем бар. Алар икесе дә матур, акыллы кызлар белән йөриләр. Син нәрсә утырасың монда, адвокат? Дөрес, мин адвокат. Минемчә, бөтенләй бер шәп бара. Әйдәгез әйдәманнарның бу хәл турында нәрсә уйлаганын сорап китик. Так, вот монда безнең бер әйдәман узып бара. Сез Гөлшат апа, сез нәрсә турыйсыз? Сез нәрсә уйлыйсыз туй турында? Мин беләм. Шундый текә туй иде. Мин анда шәшәк таптым, мин текә яшина. Сез беләсезме, Гаяз абый каршы иде бу туй турында? Доказательстволар бармы? Бар, әнә экранда. Күргәнегезчә, бу вакыйгада әйдәманнар да катнашканнар. Әйдәгез вакытны сузмыйк һәм безнең студияга төп персонажны, невестаны, Артурны чакырыйк. Артур! Артур, сөйләп китегез, ничек сезнең бу туйга сузды? Ничек сөйләргә инде? Менә сез беләсезме, любовь с первого взгляда, әйме? Менә шулай булды инде ул. Мин аланга килдем, и хоп күрдем, менә аланда килгәндә бер малайны. Мин башта, белмим, аңламаслардыр мине дигәннәр. Менә рәхмәт Аделинага аңлады мине. Менә 10 ел беләм инде. Менә Камилне мин шулай нык жаратабыз, бер-беребезне шулай нык аңлыйбыз, әйме? Менә белмим, беркем дә аңламыйдыр алар. Шуңа күрә минең Камил белән бик бәхетле, һәм менә кем генә босып кына карасын безнең инде, бәре үтерәм мин аларны. Шуңа күрә мин Камилне бик жаратам. Камил килә алмады, конечно, гафу итегез инде, ул командировкага китте, Питрәш авылына. Шулай. Тагын инде сорауларыгыз бар. Әти-әниләрегез бу вакыйга ничек карадылар? Шыныкта әйткәндә, әти-әниләр мине белмәй. Менә шулай, минем әти-әниләр бар. Просто менә әйтмәдем инде, мин просто аларны теге борчысым килмәде. Мин бер 10 елдан соң әйтермен әле аларга, Ничек инде белмәде? Видео Birge bulunuz, tatlı yaşayınız. Ya bırak o şişe birge bana. Yarımı esimini fotoğrafınız gelin.
Қашынықты айтып кетемеймін, бір кімге де айтмағыз енді. Менің 2 әнейім бар. Міне бұл менің Идрис әнейім, әймен бүттін өйбіріні оңмай. Міне аңа мен скрыва етпейін бір айбіріні. Шоңа көре, міне мен аны шоқырдым өзімін тойыма. Демек, biz sizning ikkinchi әнегізні топтық. Әни студио. Bu dürüst түгел, bu yolg'on. Qo'ya ol sari, bu mening o'g'lim, bu mening o'g'lim edi. Su. Рахмет. Ничек sizning халіңіз? Бітті ғар. Мен әзір. Артур, әние sizga kerak bo'ldi 2 әни. Нешек айтайым енді? Айтам бет, Идрис әнейім мені бикнің оңлайды. Әміне бұл менің... Әнейім, мен исімін де білмейм. Ол мені кіл қайнай, обижайды. Солай керек сеңа. Мына көрдіңіз ме ол менің білен, как фейтмі Сереша? Шоңа көре мен анан қорқам. Қойған білексің, біз нендетсе олардан шын әне. Аны білер үшін біз қазір ДНК тест уздырабыз. Светлана, студияға. Демек, біздің мұнда мәғлумат келіп жетті, студияға кімдір кірген маташа. Исімі нешік аның? Инсаф? Инсаф студияға. Sen, meni ne kutmadın sen beni? Bizdə reklamlı pauza. Demek bizga DNK testlar kelib jetdi. Aydagiz qorib. Svetlana. Итак, материнство Рузиле Ямаловой 0%. Материнство Кадырова Идриса 0%. Артурның шын әнисе кім екен, біз енді екінші тапшыруда білербіз. Сақлағыз бір-біріңізні. Сіздің қаршыңызда Алина Малахова еді. Һәм пока-пока. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure.